Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 8 апреле сишәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3A һәм Тюрксат 4A иярченнәре белән www.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасыннан Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. БМОның 6 агентлыгы бердән белдерү ясап Израильнең ахыргы һөҗүмнәре һәм блокадасының Газзадагы гуманитар кризисны тирәнәйтүен һәм кеше тормышына карата ап-ачык битарафлык күрсәтүен ассызыклады. Гуманитар мәсьәләләр координациясе бюросы, балаларга ярдәм фонды, проект хезмәтләре бюросы, якын көнчыгыштагы Фәләстин качакларына ярдәм һәм мәшгульлек агентлыгы, азык-төлек программасы һәм сәламәтлек саклау оешмасы җитәкчеләре имзалаган уртак белдерүдә Газзага 1 айдан артык товар да гуманитар ярдәм дә кертелмәве әйтелә. 2 миллионнан артык кеше кабат бомбалана, ачлык кичерә һәм камау астында тотыла. Шул ук вакытта шик буенда азык-төлек дарулар, ягулык һәм сыену өчен кирәкле әйберләр өелә бара, тик кертелми ди вәкаләтләр. Агентлыклар мәгълүматына караганда, бер атна эчендә генә 1000-нән артык бала үтерелгән яки яраланган. Бу Газзада балалар арасында 1 ел эчендәге иң югары атналык үлем күрсәткече. Белдерүдә гуманитар ярдәм тырышлыкларының туктау ноктасына килүе турында да әйтелә. Берничә көнлек кенә азык-төлек программасы ярдәм иткән 25 икмәк пешерү ноктасы он һәм газ җитмәү сәбәпле ябылырга мәҗбүр булган. Берләшкән Милләтләр оешмасы вәкилләре гуманитар хәлне моңарчы күрелмәгән дәрәҗәдә дип басым ясады. Без Газзада кеше гомеренә тулысынча битараф булган сугыш гамәлләрен күзәтәбез диялар. Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяху АКШ илбашы Дональд Трамп белән Ак йорттагы очрашуында камалыш астындагы Газзадагы тотыкларның иреккә җибәрелүе өчен яңа сөйләшүләрне башлаячагын җиткерде. Трамп исә шул ук җыелышта Фәләстин җирләренең АКШ тарафыннан контроль ителеп төзекләндерелүе турындагы бәхәсле фикерен тагын бер кат хәтерләтә. Ул тырышлыкларын дәвам итүен ассызыклап, барлык тотыкларның иминлеген тәэмин итүнең озакка сузылачак процесс икәнлеген әйтә. Трамп Газза сугышының тиз арада төгәлләнүен көтүен сөйли. Сөйләшүдә Төркиядә телгә алынды. АКШ илбашы Дональд Трамп Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяхуга Төркия белән бәйләнешле низагларда акыл белән эш итәргә кирәк дип әйтте. Шул ук вакытта ул Төркия лидеры Рәҗәп Тайип Эрдоган белән искиткеч мөнәсәбәтләре булуына басым ясады. Аны кырыс, әмма бик акыллы җитәкче дип бәяләп, башкалар эшли алмаганны башкаруын сөйләде. Биредә Трамп Төркиянең узган декабрь аенда Сүрия режимының элеккеге җитәкчесе Бәшәр әл-Асадны бәреп төшерүдә төп рольне башкаруына ишарәли. Моннан алда да Трамп Төркияне яхшы ил дип, Эрдоганны яхшы лидер дип мактап килде. Лондонда хукук белән бәйле җәнҗал чыкты. Якынча 240 битлек сугыш җинаяте досьесы 10 Англия ватандашының Газзадагы кан куюда катнашуын алга сөрә. Эш Лондон метрополитен полиция идарәсенә кертелде. Танылган адвокат Майкл Мэнсфилд куластындагы досье кешелеккә каршы җинаятләрне терки һәм ашыгыч рәвештә дәгъва ачарга чакыра. Англия һәм Фәләстин хукукчылары бергә әзерләгән хисап Израильнең Газзага карата көчле бомбалаулары һәм дәһшәте дәвам иткән вакытта килде. Израиль яклы төркемнәр, шул исәптән Тель-Авив тарафдары инглиз адвокатлар моны реклама максатлы чара буларак бәяли, әтләктәшләр хисапны глобаль гаделлек өчен кыю адым дип белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ илбашы Дональд Трамп Пекин җавап кайтару планнарыннан ваз кичмәгән очракта Кытай импортына карата кертеләчәк тамакханә салымын 50%-ка арттыру белән янады. Бу исә АКШның тулаем салымнарын рекорд күрсәткеч 104%-ка җиткерәчәк. Әлегә адым фентанил контрабандасы һәм сәүдә кагыйдәләрен бозу белән бәйле моннан алда кертелгән санкцияләрнең өстенә ясала. Трамп Кытай белән сөйләшүләрнең туктатылуын, башка илләр белән исә кичекмәстән башланачагын җиткерде. АКШ лидеры
лидерының ахыргы адымы утка бензин өстәү буларак бәяләнде. Пекин исә Вашингтонга карата шул ук күләмдә тамахана салымнары кертү һәм сирәк минералларның экспортын контрольгә алу белән җавап кайтарырга җыена. Трамп салым сәясәтен ачыклаганнан соң глобаль базарларда җитди төшү күзәтелде. Дипломатик каналлар кабат ачылды. Иран бу шимбә Оманда АКШ белән турыдан-туры булмаган югары дәрәҗәле сөйләшүләр уздырылачагын хәбәр итте. Иран тышкы эшләр министры Аракчи моны раслап, Америка өчен сынау булачагын сөйләде. АКШ башы Дональд Трамп Тәһранның атом төш программасы белән бәйле турыдан-туры сөйләшүләргә ачык булуын әйтте. Аракчи исә әлеге ихтималны кире какты һәм тупның АКШ мәйданында булуын белдерде. Трамп хәрби тыкшыну белән янавын дәвам итә. Шул ук вакытта сөйләшүләрнең Иран мәнфәгатьләрендә булуын, тик килешү уңышсыз килеп чыкса, зур янау белән очрашачакларын ассызыклады. Ике якта хәзер әһәмиятле сөйләшүләргә әзерләнә. Галимнәр юкка чыккан бүре төренә кабат җан өрде. 13 мең ел элек бозлык чорында яшәгән хайваннарны АКШның биотехнология оешмасы терелтте. Белгечләр борынгы геномны ача һәм соры бүренең ДНК-сына төп үзгәрешләрне кертә. Нәтиҗәдә дөньяга 3 бүре баласы туа: Ромул, Рем һәм Кхалиси. Алар АКШта яшен рәвештә 8000 квадрат километрлык сак аланында тотыла. Бу юк булудан кире кайтуның тәүге уңышлы очрагы. Әлеге бүреләр башкаларыннан кыргыйлыклары, айруча зур гәүдәләре, киң башлары һәм үзенчәлекле тавышлары белән аерыла. Кешеләрдән ерак торырга тырышалар. Яман бүре яисә ау бүресе дип аталучы әлеге төр моннан 250 меңнән алып 13 мең ел элек Төньяк Америкада яшәгән. Нәкъ менә бу йырткычлар Джордж Мартинга илһам биргән һәм алар данлыклы Тәхет уеннары сериалындагы бүреләрнең прототипы булган дип уйланыла. Юкка чыккан хайваннарны терелтү шулай итеп фән һәм хыял дөньясын берләштерде. Борынгы ДНКларны кулланып кабат яратылган хайваннар юкка чыгуга каршы көрәшнең дә, кыргый тормышны саклауның да көчле символы. Белгечләр моның белән генә шикләнмәскә, йонлы мамонтлар, додо кошын һәм Тасмания арысланын да кабат терелтергә исәпли. Тик моңа каршы чыгучылар да бар. Кайбер галимнәр экосистемага тыкшынуның хәтәр була алуын искә төшерә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Birleşken Arap Emirlikleri'ne iş seferi barışında Arap Emirlikleri'nin tışkı sövdeden cevaplı devlet ministri Dr. Tony Ben Ahmed El-Zeyudi bilen uçaştı. Bu hakta Tatarstan reisinin matbuat hizmeti haber etti. Tatarstan vakilligi Abu Dhabi'de AIM Kongres Halkara İnvestisiyon forumunda katnaşı oңайından келді. Uçuşu barışında Minnixanov Birleşken Arap Emirlikleri bilen Tatarstan arasındaki hizmetleşikni üstürüge ihtibari için rahmet bildirdi. Ol, şulay ok, illər arasındaki strategik münasebetler kısalarında hizmetleşlik etünin mühimligini belirlep ötdi. Qozan forumu kısalarında Tatarstan başkalası Qozanda birinci tapqır bulgan Dr. El-Zeyudi reisinin bu yılғы şarada yanıdan katnaşırga şakırıvın kabul etdi. Bundan tış, ol forumda katnaşı için maştaplı biznes delegasiya formulaştırıga vəqdə etdi. Tatarstan, Rusya bilen İslam dünyası hizmetleşiginin tübəklərinin birisi. Respublika Birleşken Arap Emirliklerinden hem başka Arap devletlerinden investisiyalar jalb etүү üçün ışanışlı meydançık bulala, dip assuqadı Minnixanov. Yazmada aytilgancha, AIM Kongres yakın künçıgıştagı eng zor investisiyon platforma Tatarstan forumda ona 2013 yılda negiz salıngandan beri katnaşa.
Татарстан Язучылар берлеге һәм Бөтен дөнья татар конгрессы Татарстанда Чистойдагы мәдәни мирас һәм аңа багышланган музейлар ачу ихтыяҗы турында түгәрәк өстәл уздырды. Анда катнашкан галиме Лена Гайнанова берничә көн үзәк мәсьәләгә тукталды һәм үз фикерләре белән уртаклашты. Чистойда Гаяз Исхакыйга айрым бинада музей ачырга кирәк. Яуширмәдәге Гаяз Исхакый музейын энтузиастлар эшләгән иде. Без шундый ук музейны Чистойда да оештырып чыга алыр идек. Беренче җиратта шул хакта кайгыртып булмас иде микән. Яуширмәдә Гаяз Исхакыйның шәҗәрәсенә тагын 400 кешене өстәргә кирәк. Борынгы кешеләрдә, хәзергә дуамчылары да табылды. Шәҗәрәсен яңартып алу кирәк. Үз вакытында мин рәссамны, ягъначыны тапкан идем. Алар күрешеп сөйләште. Әле вакыт бар дип эш сузылды. Үзем исән вакытта әлеге шәҗәрәгә өстәмәләр кертеп калдырасым килә. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Гаяз Исхакыйның көндәлекләрен өйрәнделәр. Фәлән томлык китаплар чыгардылар. Исхакый иҗатын 30-лап фән кандидаты һәм фән докторлары өйрәнде. Алар булган материалга таянып кына эшли, калган материаллар чит илдә ята. Казанга якын булган җирлекләрдә Гаяз Исхакый белән бәйле урыннарны бар тик энтузиастлар гына өйрәнде. Ләкин башка төбәкләрдә дә аның эзе бар һәм алар өйрәнүне көтә. Экспедиция оештыруына демим барлык материалларны өйрәнү өчен 2-3 белгечне җибәрергә кирәк. Русиядә булган материалларны да табып, яктыртып бетерә алмыйбыз икән. Чит илләрдә бөтенләй дә зур эзләнүләр башкара алмыйбыз. Казанда базар артында 3 йортлы урамга Гаяз Исхакый исемен бирделәр. Уят бит бу. 30 ел элек мәдәният министры урынбасары белән Гаяз Исхакый торган йортларны барлап, исемлек төзеп, шунда истәлек такталары куярга дип билгеләп чыккан идек. Чистойда Гаяз Исхакый укыган бинадагына татар һәм рус телләрендә элмән тактасын куярга өлгердек. Шушы мәсьәләләрнең хәл ителүен телим, диде галиме Лена Гайнанова, дип җиткерә Татар информагентлыгы. Казахстан төбәкләреннән килгән укучы яшьләргә Чистай районына экскурсия оештырылды. Русия Федерациясе һәм Казахстан төбәкләреннән килгән студентларны Татарстан һәм татар халкының тарихы һәм мәдәнияте белән таныштыру максатында 2025 елның 4 апрелендә Бөтен дөнья татар конгрессының Милли мәгариф һәм мәдәният комитеты тарафыннан Чистай районында экскурсия оештырылды. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Укытучы, тарих фәннәре кандидаты Хәкимова Әлфия Зәйнулла кызы җәяүле экскурсия кысаларында балаларны Чистай шәһәренең татар бистәсе тарихы белән таныштырды. Студентлар 19 гасырның тарихи биналары белән шукландылар. Бирәктә хатын-кызлар мәдрәсәсе Илһамия, Камалия мәдрәсәсе, Нур мәчете, агач йортлар югары бәйрәнде. Татарстанның иң борынгы агач мәчете балаларны рухи яктан байытты. Мәчет тарихы белән туган якны өйрәнүче Хәкимов Госман Мәхсүд улы таныштырды. Бөтен дөнья татар конгрессының Чистай бүлекчәсе рәисе Галимов Фәрит Мәҗип улы шәһәрнең ислам үзәге ишәнеге турында сөйләде. Яуширма авылында студентлар Гаяз Исхакый музейында булдылар һәм татар әдәбияты классигы, прозаик, драматург, журналист, сәясәтче ишәнеге һәм иҗаты турында бик күп кыйммәтле мәгълүмат алдылар. Рәсимә ханым һәм Гөлүсә ханым музей заллары буйлап экскурсия уздырдылар. Гаяз Исхакый тормышыннан әз билгеле фактлар һәм бөртекләп җыелган экспонатлар белән таныштырдылар. Курган, Омск, Ульяновск, Чиләбе өлкәләреннән, Чувашия, Мордовия һәм Казахстаннан килгән балаларга, яшьләргә һичшиксез үз халкының күренекле вәкиленең авыр язмышы турында белү кызык булды, дип яза
Татар информ агентлыгы. Мөхтәрәм таңшар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм Татар дөньясы хәбәрләре белән таныштырубызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Чанаккале диңгез җиңүенең дөнья тарихындагы иң зур җиңүләрдән берсе булуын беләйдегезме? Беренче бөтен дөнья сугышының иң мөһим фронтларыннан берсе булган Чанаккаледәге сугыш башлангычы һәм нәтиҗәсе белән дөнья тарихында онытылмаячак җиңүнең беренче адымы булып тора. Антанта дәүләтләре 1915 елда Чанаккале бугазын узып, берлектәшләре Русиягә ярдәм илтү максаты белән Англиянең ул вакытка кадәр бер дә җиңелмәгән флоты белән бергә Госманлы дәүләтенә һөҗүм итүне һәм бу рәвешле Госманлыны да бу сугышта сафтан чыгарырга планлый. Ләкин Антанта дәүләтләре өчен планланган әйберләр чынга ашмый. Госманлы дәүләте Антанта дәүләтләре флотын 1915 елның 18 март көнне җиңә һәм бу җиңү тарихка Чанаккале диңгез җиңүе буларак керә. 1916 елның 9 гыйнварына кадәр дәвам иткән Чанаккале сугышларында шактый кызыклы вакыйгада күзәтелә. Сугыш вакытында 1 квадрат метрга уртача 6000 пуля төшә. Бу күләм дөнья сугыш тарихының иң зурысы. Һавада ике пуляның берлешүе ихтималы 600 миллионда бер тапкыр булуына карамастан, сугыш мәйданында бик якын урыннарда сугышканнары өчен һавада берлешеп бер-берсенә кереп калган күп санда пуля табыла. Чанаккале сугышында Төркия армиясында иратлар белән бергә хатын-кыз пехотачылары һәм снайперлары да көрәш куя. Сугышта бер Сәйид Онбашы исемле гаскәри 250 килограммлык 3 пуляны бер үзе күтәрә. Сугыш мәйданын һавадан күзәтеп барган бер инглиз пилоты диңгезнең 50 метр кып-кызыл кан белән тулуын күрә һәм моның үз тормышында күргән иң куркыныч нәрсә булуын әйтә. Тарафлар зур югалтулар күргән бу сугышта. Сугышлар алып килгән кайгы-хәсрәтнең бетүен теләп, тапшыруыбызны Мустафа Кемаль Ататүрекнең сүзләре белән тәмамларга телибез. Милләтнең тормышы куркыныч астына кермәгән саен сугыш җинаять булып тора. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.